Hürmetli radyo dinləyicilər, Ədəbiyyatımız səhifələri degan sikldan növbətdəki tapşırığımızı başlayırıq. Bugün biz sizin ixtibarğa Osman Ömer'nin Şiyə şibini degan əsəri negizində işlənən radio kompozisiya təqdim etəmiz. Əsərini İldus Ahmedjan һәм Миләүшә Насибуллина укый. Музыкаль бизәлешен Әлфинур Хисами эшләгән. Иш сулары тирәндер, сай җирләре билдәндер. Таҗи Гыйззәт. Якты яз иде. Кара көз җитте. Гел генә дә яз булып торсын икән ул. Иж буеның шау-чәчәкле болыннары, моң бишегендә тирбәткән сандугачлы әрәмәлекләре кайларга китеп югалды соң. Әнә шул аю сыртыдай кабарган соры дулкыннар астында күмелеп калды барысы да. Көз язларны сагына. Шәп. Җиде шәпелдәвек. Онытмагансыз икән әле җегет шакшуклыкларын. Бар иде андый заманнар. Исәнмесез? Кем дип әйтим? Мин сезне барыбер таныдым. Менә шушы су өстенә таш атып шәпелдәвек уйнап килүегездән. Ташның юкасын сайдап аласыз да, күз турына китереп үлчисез, су өстен чамалыйсыз, аннары ыргытасыз. Гайса, Галим абый битсез. Анысы хак. Ничә ел инде, Гайса абый? Хәзер үзем әйтәм, 43, җәйдән 44-кә китте. Тагын безнең якларга килеп чыккансыз. Монысы өчен рәхмәт. Күрәсем килгән иде үзегезне. Табышмак бу, валлаһи. Ник? Бер дә шәйләмисезмени? Картайганмынмы? Минемчә анысы 16-дан агара башлады. Сездән 3-4 яшькә генә калышамдыр бәлки. Колыма гәҗит журнал алсам, иң әүвәл сезнең исем-фамилияны эзлим. Шул еллардан бирле берәр мәкалә хикәягезне табып уксам, күреп сөйләшкәндәй булам. Җаным рәхәтләнә. Күңелемә бәйрәм килә. Ихлас менә. Рәхмәт. Иж аркылы чыгаруымны хәтерләгез әле, Гайса абый. Мин идем ич ул. Вазыйх. Як. Абый белән бутамагыз. Мин Васил, энекәше. Әйдә күрешиксең. Ник интектирәсең булай? Танырсыз дигән идем. Аны таязгансыз бит. Әнә теге аждаһа өстенә утырыйк әле дип, Васил танышын ауган агач ягына җитәкләде. Сезгә сөйлисе сүзләрем күп җыелды. Тик сөйләү һәвәслегем юкай битмәгез. Үземчә сукалармын инде шунда. Утырып торырга куркыныч бу аждаһа пәһлеванга. Дәрьяны айкап, тәмам шымарып беткәч, инде кирәген калмады дигәндәй, язгы дулкыннар әлеге әкәмәт олы карагайны яр өстенә үкшиеп куйганнар. Кояшта кибеп тәмам шуенга әйләнгән. Чыннан да әкияти аждаһа бу. Юан кырсагы, озын койрыгы, зур башы, йотарга әзер торган иләмсез авызы, ян якка тырпайган көчле аяклары барысы да бар. Төнне мазар тап булсаң, үркеп качарсың. Бу бит агач кына, ди Васил. Узган елгы гыйфрит хәшәрәтне күрсәгез икән, менә куркыр идегез. Су киткәч, болын уртасыннан чыпчык башыдай җиләкләр арасыннан чыпчын аждаһа малайын табып алдык. Ни сәбәптәндер үлгән, әмма гәүдәсе кибәргә өлгермәгән иде әле. Буе метрдан артык. Сугышып һәлак булган гашый, бер аягы өзелгән, тешләнгән урыннарда шәйләнә. Өзек аяк бер кырыйда аунап ята.
моңа чаклы күзгә башка шалынмаган куркыныч җанвар. Нәрсәсе белән куркыныч дисезме? Җиде башлы булуы белән. Бугазы турыннан 20 сантимлы 7 муен сузылган. Һәр берсендә түгәрәк баш, ярылган кузы шикләвегедәй шар ачык авызлар. Бөтен авыл шаккатып карады. Ахырда Тирсә музеена тапшырдык. Тайгада яшибез бит. Беләсез, әллә нинди әкәмәтләр бар безнең бу якларда. Шуңа бер инде язмышыбыз да үзгә ничектер. Башкаларныкына охшамаган. Гомуми киртәләргә сыешмый. Сезгә язучы кешегә шуларны сөйлисе килгән иде. Заманында үзегез төпченгән бер мәхәббәт тарихын. Яшлык язларын күпме генә көтсәң дә, кабат килми икән алар. Ташулары да башка, сандугачлары да бүтән. Үзгәреп кенә килә язлар. Ул инде синеке түгел, башкаларныкы. Җәенә, кышына түзәргә була. Кара көзе яман күңелне тырный, җанны суыра, сагыш белән җафалый, нидәндер өркетеп яшәтә. Башта сездән бер нәрсә сорыйм әле, Гайсабый. Яшьтәш дип сөйләшик. Як, алай дип әйтә алмыйм. Без алай күнекмәгән, итәгатькә өйрәнгән. Абый тик абый. Ихтыярың. Сез бит Красный Борда район гәҗитендә эшлидегез теге чакта. Сабан туйлар узгач килдегез авылга. Шын мәхшәрне күрми калдыгыз. Безнең хәлләрне атна буе өйрәндегез. Сөйләшмәгән кешегез бик аз калгандыр. Нәфрәтләндегез, ансын беләм. Ә менә гәҗиткә язып чыкмадыгыз. Ишетүемчә, районнан ук китеп баргансыз. Ни өчен? Мин менә шуны сорамакчы идем. Берәр сәбәбе булгандыр ич моның? Сәбәбе юк, Васил. Иш елгасы хәтәр ташы иде ул чорда. Борынгы Чулман ярындагы Пьяный Борга чынаталышы шулай бит әле. Сездән я актарылып аккан иш суын көймәдә кичеп, я Удмуртияны урап Сарапул шәһәренә кайтырга гына мөмкин иде. Көймәдә үзем узатып куям дигәч, синең белән киттек. Хәтерләсәң, күп нәрсә хакында сөйләштек. Гаиләгез, әти-әниең, туганнарың, явызлык кылган Вазыйх абыең, башка кешеләр турында төпчендем. Әлбәттә, инде абыең мәсхәрәләгән теге кызны сораштым. Бик тә чибәр иде бит үзе. Минем белән сөйләшергә теләмәде. Исеме онытылган менә. Гөлҗиһан исемле иде, мәрхүмә. Ни булды аңа? Ул хакта соңрак, Гайсабый. Тәки әйтмисез ник язмавыгызны. Аргы як ярга чыгуыбызны исеңә төшер әле, Васил дустым. Салагыш болынына аяк басуыбыз булды. Кырт борылып китеп тә бардың. Ә мин нинди сүзем белән рәнҗеттем икән дип хафага төштем. Сәер кыланышыңны аңлап җитмәдем. Бәхеткә йөгереп кире килдең. Минеке иде ул кыз дидең дә, җиргә капланып үксергә керештең. Кагылмадым, борчымадым үзеңне. Юлымны дәвам иттем. Ышанасыңмы, дустым? Юл буе җылап кайттым сине кызганып. Яшьләр идек бит. Бәгырьләр катып өлгермәгән безнең. Гәҗиткә язып гынахсыз бер малайны кабат ник җәберлим. Абыеңның этлеге дә бише белән җиткән иде сиңа. Районны ташлап качтым, ансы хак. Ул вакыйганы гомумән онытырга теләдем, башка кызыксынмадым. Аннан соң өлкә матбугатында эшләгәндә андый хәлләр белән күп очрашырга туры килде. Кайберләрен язып та чыккаладым, әхлак темасына. Укып бардым. Кыз чыннан да синеке идеме соң? Бергә гомер иткәч, кемнеке булсын? Гөлҗиһан беләнме? Ул бер туган Вазыйх абыең мәсхәрәләгән кызмы? Үзе инде булуы мөмкинме моның киртәгә сыймый торган хәлләр диюеңме? Диюем. Төпченмим, үзең сөйлә. Иш буена ниндидер серле бер көчнең тартып китерүенә төшенә башладым шикелле.
Біздегі аулақ үйлерден, кеш отырулардан башларғадыр бәлки хикаятны. Хей, ул аулақ үйлер, қазіргі буын білмейін даны. Тәтімі улаңа, әне урам, исірек урам, суғышлы, үтірішлі урам. Бізнеке сүйу тулы, мәхаббәт урам иді. Соғыштан соң әлі нинди ауыр, ачлы тоқлы күн көрген заманларда да аулақ үйлердің қадірін тәмін біліп, мәхаббәтінің самимилігін татып яшадық. Клуб бар иде анысы. Ник болмасын. Жігіт жиден башта шунда жиылабыз, домино соғабыз, шашка ойнайбыз, гәзит оқыйбыз. Аннары бір тирә яшьләр авылны урамышларға бөліп, аулақ үйлерге таралышабыз. Ізлейбіз әлі, қызлар кімнәргә жиылған бит. Арада білушілер бар әлбәттә, тик алар сірін ашып бітірмейлер. Килкилерден яшірәләр. Вағырақ яки сүйген қызлары болмаған малайларын шулай атыйлар. Бешаралар тәмам күшігіп, үйлеріне шықынырға мәжбүрләр. Қышқы түн айыруша салқын. Ол шақларда суықлық 35-40 градус тирәсінде тұрды. Айыры тун киіп ерушілер көп түгіл. Иліктен хәлі соналған ғайлә малайларындағына. Я әтисе ол түрәсі, я шул тирәдә бұрғаланыш әдәмләрнеке. Біздің үсті юқа бишмәт, көбі бізде тән жылытқыш сырма. Итіклер тишік, үкшәден ұлтан орнына тутырылған салам тұрпайып ери. Тунлы малайлар ялғыш қына салам ұшмасына кетіріп басу білән ұлтан сузыла да шыға, қып-қызыл үкшә көрініп қала. Үйіңе егірмей, хәлің жоқ. Шаңғы кібі қатқан шабаталы малайлар шыдый, тишік итіклілер қаша. Қазір қызық енді ғайсабый. Әлік ұялмағанда түзген, шыдаған. Түн суық дедім, йөрәкләр қайнар, сірлі мәхаббәт қайнарлығы. Біз мына шунды едік. Йөрибіз урам бойлап, сөягізлеген мақмай шекелі, тәрәзәсі қалын бұз білен қапланған бір йұртта 5 лампы яқтылығы шайлене. Біләбіз, қызлар бізні күтә. Әкірін генә тәрәзәгә шертәбіз, іште ут сүнә. Имеш, йокларга яттылар, бимазалап йөрмәгез янәсе. Қызларның яраткан ойыны инде бу. Әбеләселәре килә, тәрәзә артында кайсы ош егетләр икән. Аның Габдулласы Сәлиме бармы төркемдә? Уч төпләре кайнар сулыш тәрәзә бузына бәкет ишә. Кара, берәү дә юк ишанда ди күзләүче кыз. Пусканнардыр әле, ут яндырганны көтәләрдер. Кайсылар икән соң? Түн кышлар инде ишек төбендә сак кына шакып куябыз. Кем баранда? Без идек. Йомышыңны әйт тә кит. Җылынып кына чыгыйк инде. Үй алдына ашып телләре чыкса, бер дә кызганып тормый. Кайтып әниң куйнында җылынды, пырхылдап. Минем синең куйныңда рисем килә. Котсыз нәрсә. Котымыштаны Сабира апайларның капка башына барып кунды. Катырып үтерәсез ишенде. Саҗида җанашым, иртәгә сулы чиләкләреңне тау башына үзем менгереп куярмын. Әкрен генә келә күтәрелгән ишетелә. Кыз бер пышмакка пысып кала. Имештер, ишекнең ачылуына аның бер гайбе дә юк. Аппак болытка уралып өйгә кирип тулабыз. Бишмәтләребезне мич артына тымырабыз, үзебез эскәмияләргә тезелешәбез. Кызлар сәкедә, итәкләрен җәеп, кулъяулыклар чигәләр. Йомгакларын сүтә-сүтә, җегетләренә ян пиршәткә бәйлиләр. Сүз төрттерү китә. Борынның ишегән бит Сәлимҗан, у тизрәк. Синең иннек кирәк аңа Маһибәдәр. Битеңә бер пот итеп сылагансың, хәер. Калмадымы бераз? Маһибәдәр нишләргә дә белми, янындагы ахиратына борыла. Бир тизрәк кызың, абу кызлар күбрәк киткән иш. Бесплатный кичә Сәлимҗан бүләк иткән иде. Хей, алырсың ул каруннан. Җавап мәгънәле булыр. Шикләвек шелтерәмәгәч, кисәдәге тишектән иннеге төшеп калган, пудрасын җил тузгыткан. Бездә кызлар шикләвегенә каршы иннек, пудра, брошка, кайчакларда конфет фәлән бирү гадәте бар. Сәлимҗанның җавабы шуңа ишарә.
Әмма кісә тақырлығы бу җыланы уптым гына үтәргә мөмкинлек бирми. Үтәлгән тәкъдирдә дә бер-берсен сөйгәннәр өчен яшерен сер булып каланысы. Иннек ягынып, кәнфит белән сыйланып алгач, биразга тынлык урнаша. Фатих, ул тубалың чыбыш чыгармый микән инде? Әле күкәйгенә сала ди. Гармунчы Фатих көндәге сүзләрен кабатларга мәҗбүр. Салкын бит, җылынып җитмәсә, теле ябыша диләр бит сиңа. Сезнең тел генә ул тәмам шарланып беткән. Күрше гармун урынына үзе сайрый бүген. Бик ялынганнар ди. Кызлар гармунсыз гына җырлый. Кара туры атларыңны җигәсең дә китәсең шул гадәтеңне яратам сагынып килеп җитәсең. Аннары җегетләр аваз сала. Кара догалар килешә баш күтәргән атларга шул ал чәчәгем дияр идем карамасаң ятларга. Әйдәгез, арка сугыш. Әйе шул, Фатихның чыбышлары үсә торсын. Сәки йөзлегенә төшеп утырган кызның алдына иң таза җегетләрнең берсе башын яшерә, кулын аркасына куя, шалт берне. Син, кире ят. Бу юлы син менә. Кем сукканын абайлаганчы тинтерәтәләр җегетне. Хайран гына шапылдаталар, куллары кызарып бетә. Ниһаять, кызлардан берсе килеп каба. Аңа йомшаграк итеп шәпиләр. Катырак төшсә, шундук аваз салы. Абау кулың, тол кызга өйләнерсең әле. Кыз булгач тол икән, кыз булмый инде ул. Ярый миңа кайсыда. Яраса ят әйдә. Тирләтик әле шуны кызлар. Монда кемнең кемгә ничегрәк төшерүеннән дә ни нәрсәне чамаларга була. Әйтик, чираттагы җәзага тартылган җегеткә бер кыз чебен кунгандай гына шәпелдәтеп алды ди. Белә җегет кем сукканын, юри икенче берәүгә салтый. Тагын ят, кыз канатларын җәеп башкаларны киртәли дә уч төпләрен уып куя. Үзем янәсе. Шап тагын берне җанышкаем. Белми инде. Шул рәвешле дәвам итә. Кыз тотылмый. Икесенә дә рәхәт. Башка берәү кулы төшкәч кенә туктала булар арасындагы мәче тышкан уены. Шын җәза алучыны тәмләп җафалыйлар аннары. Ниһаять, чыбышлар борынлый башлый. Фатих телләренә басмыйча гына гармунын гыж-гыж китереп ала. Тубалның эченә җылы һава тутыра. Кызлар гына тубал дип үрти. Фатихның 12 бармаклы җиз телле тальянкасын тирә-як авылларда да яхшы беләләр. Ник димәктән, кичке уенда бер тартып җибәрсә, бөтен иш буе моң белән тула. Сайтам, әрәмәлекләрдәге сандугачлар да тынып кала. Безне уздыручы нинди моң бу дияләрдер бәлки. Кичке таң, Балтач, Ымга, Рыс, Салагыш халкы таңлый да таңлый инде. Тамызык кичләрдә тирсәгә тиклем ишетелә дип сөйлиләр. Фатих заманында авылның атаклы гармунчысы саналган Шакир аби малае. Булай улын иратып маташмаган. Фатих 3 яшеннән үзе гармунга ябышкан. Сәке астына киреп утыра да телләргә басып баламишкинне чүпли икән. Тора-бара сыздырып ук җибәрә. Күрше авыл сабан туйларына баргач, егетләр бер генә кич бездә кунып китсәнә дип ялваралар аңа. Ул уйнамый да кебек, телләр өстендә нәзик бармаклары гына йөгерә. Гармоны үзеннән үзе сайрый. Кызларны җилкендерә белә Фатих. Җыр артыннан җыр китә.
Қызыл бәрілеген, күл шетінде тізілген шул, болмас инде минем кебек, синең ішін үзілген. Әйде достым со бойына, бідірі шәшің юарсыңла, сені юарсың, мен жырлармын, көңілің толса жыларсың. Егітлерге де жыр тыңлап қына отырырға деймеген. Хей, ұлт шығары билер. Алайкен қызларға да шира жите. Тігі яки бұ жігітні аяқтан йығабыз деп кірішәлер, ярышып тыпырдаталар. Арғаш түгәрәк ясап биюні жыр білән оралаштырып давам етелер. Қолларының қайнарлығы, йөрәкләрнең ялқыны шул шақта сизелә инде. Әгәр берәр қыз қолыңны қысыбырақ тұтса, ул төнне күзләреңнән йокы качасын белеп тор. Бу инде тизрәк йөзек салыш, йылдыз сана уеннарын башларга сәбәп була. Йөзек салыш. Хей, ул йөзекне әйтәм әле. Бүген кызлар киеп йөри торган кызыл, зәңгәр, яшькелт кашлы алтын яки көмеш йөзек түгел, сабы сынган алюмин кашыктан чүкеп ясалган. Кашык сабын түгәрәкләп кисеп аласың да, тимергә кигереп сак кына чүкисең. 10-15 минуттан йөзек әзер. Аны мич алдында кирпичкә ашкып шомартасың, итек яки оек балтырында ялтыратасың. Рәхәтләнеп кия бир. Кызларның һәр бармагында берничәшәр шундый бизәк була. Берәрне, икешәрне җегетләре дә кия. Әлбәттә инде байрак әби бәйрәм-сәйрәмнәргә сөекле оныгына шын йөзеген алтын яки көмештән кыйлганда биреп торгалый. Безнең уенга алюмин дигәне дә бик бата. Сәки йөзлегенә гомер узу белән саргаеп шомарып беткән эскәмияләргә тезелеп утырабыз. Уртага йөзеген тотып бер кыз чыга. Фатих әпипәне сайрата, кыз биеп безнең учларга йөзек салгандай кылана. Туктап кулларын шәбәкли. Йөзек кемдә? Йөгереп чык! Ушында сер саклаучы сикереп уртага баса. Әбит күршесаны тотып калырга тиеш иде. Эләктерсә, йөзек иясе җәза ала. Җаны теләгән җегет яки кыз белән үй алдына йылдыз санарга чыга. Суык көннәрне хуҗабикә тышка чыгып йөрергә рөхсәт итми. Үй суына, пышмак якка кереп утырырга гына кала. Анда нинди йылдыз саныйсың инде? Әкрен генә үпкәнеңә дә апайның мич башындагы малайлары пырхылдап көләргә тотына. Ни дисәң дә, үй алдында аулак инде. Хей, салкынга гына түзәрләр ансы. Беренче елларны үземдә нәрсә сөйләшәләр икән шул тиклем дип гаҗәпләнә идем. Гөлҗиһан белән йылдыз санарга чыга башлагач, моның серенә төшендем. Болай ул миннән 2 яшькә олырак, абыйдан 3 яшькә кечерәк. Бергә уйнап үстек. Каз бәбкәләрен сакладык, бузау арканнарга йөрдек. Ничектер аерылмас дуслар идек. Кич утыруларга чыга башлагач, бөтенләй ычкындык. Яхшы мәгънәсендә әйтүем. Әллә ни булды шунда, сиздерми генә йөрәкләребездә ут тирләге, мәхәббәт туты. Яшьлектә кабынган ялкынны бер нинди өйрмә давыллар да, яңгырлы, көзгә җилләр дә сүндерә алмый икән. Без моны үз язмышыбызда татыдык. Йөзек салышта җәзаны юри үзебезгә алып, йылдыз санарга ешрак чыга башладык. Тегеләр ни сөйләшә икән дигән сорауга җавап та табылды. Тәки белмәдең мин сукканны ди Гөлҗиһан. Син менә юл май белән сылаучы, кулларың шул чаклы йомшак, мабык кебек ипидер менә. Учларым кызарып бетте. Менә тотып кара, нинди кайнар. Шуннан да Гөлҗиһанның куллары ут кебек. Кайнарлыгы йөрәгемне үтә. Кызны кочагыма ныграк кысам. Шулай сүзсез, гамсыз бик узак утырабыз. Йөрәкләребез генә сөйләшә. Иштәгеләр көтеп булганнардыр инде. Ни гапләшә булар дип аптырыйлардыр. Безгә үнсез дә рәхәт. Хәер, арабызда сүзләп кисәгә кермәүче җегет кызлар да җитәрлек. Озаграк торуның җаен әмәлен табалар. Имеш, алар да төшеп калганнардан түгел, бу дөньяның рәтен беләләр. Бер-берсен шатсалар бигрәк тә. Җегет гам ката. Малай сыер бозаулады бит әле безнең. Кайчан? Узган төн. Саклагансыздыр инде. Исебез дә китмәде. Килеләр. Ник буламы? Шүбен ашасасың. Угызыннан кулак кагасыз ич, җәй буе сөтен эчә алмыйсың. Ислегә әйләнә. Син үзең җүләр, безнең әби бар бит.
Кілдірме, еме, Шәмси әби өзі бұзауладым әлі. Тағын жөлер сөз, аңды шақларда йұрт иесі уята біздің әбіні. Шәмси тұрды екен. Епірәмі сыйырын бұзаулады деп уята. Қайсы бір елларыны бұзау болып мүгірей. Фанарны қабызып шығабыз, шынан да сыйыр бұзаулаған, сарық бәрәннеген бұла. Онлар шүбін сақлайбыз енді. Сен айтканша шүбін ашатырға ярамай. Соң боштан ұқшылай дейлер аны. Шәмси әбей бек әйбәт қаршық бет ол сіздің. Шуңа яратадыр йұрты егіз. Мұны кештен шоналарыны қорап, әне білән орманға иртерәк киду турында сөйләшәбез. Иртен таң атаратмас әби уята. Тұрғыз хәбәр бар, вақыт жеткендір дей. Шондан аңлайбыз енді хәбәр екенін. Кештен біз сөйләшкенләрне көзге күрінмешегіне йұрт иесі яныбызда тыңлап жүргендір енді малай. Қызығам мен сеңа Сәлимжан. Қызықсаңсың, айда, ерейбіз мағибәдер. Вағыда берішек шушында. Бір кімнен қиырсыттырма мүзің епейдер. Туңдырып өтіресің бетінде. Кәр менің бешмәт ішіне. Тышта Сәлимжан білән мағибәдерден де ұзақ тұрып кірген кіші болмай бұл кешті. Аларның жүрегіне ут үрмәлегенін башқалар да сезе белгілі. Көкте йылдыз қалмағандыр. Бізге дегенінде шөплегенлер бұлар. Сәлимжаны сонар шеш, орманға қояна тарғалып барғандыр. Қара, қалтырауын ғына мағибәдерінің өзі күлген бұлатағын деп битерлилер қызны. Гүлжиханны бірде көрмейсіз дей мағибәдер ахиратын қысып құшақлап. Бүгіннен башлап алар рухи сірдәшлер. Шулай болмыша, ikisi де жігітлі қызлар еш қазір. Аулақ илер таныштырды, қауыштырды көбімізні. Бірләнген мәхәббәткә ұшар қанатлар қойды. Аны жел дауылда сынап нығытты. Айырылышулар жоқ да кебек еді ол елларда. Болса да сирәк ұшырағандыр. Житті сәбәпләр арқасында бәлки. Кеш отыруларының ямі гармунда бет байсағый. Әуылыбызның яртысы гармуншы. Нек дегенде иретушібіз бар. Бірудек Ғапсамат. Исімі Ғабділсаматтан бұзылған. Зимагор, Суқбай деп та ертелер өзін. Данбас шақтыларында көмір шабады. Тик топқанын топқанша ішіп бітіріп бара екен. Гармонға бек ұста, сайратып сайрата, 5 планкылы барак сенің. Планканы көтерген сайын таушы өзгәрі гармонының. Ғажап енді. Зимагор ауылда 2 жылға біргіне көріне. Қайтқанда ең башына гармон асқан, арқасына 5 тәр киген болыр. Көріп қалушыларға шол жете шаяртырға. Бірудек Ғапсамат төгілмесің тіге? Шол инде, шол. Қапшық білән кім оқша ташысын тағын. Бәдиғіл Жамал апайның байысылары бар екен әлі. Таш көмір тиегенде уланды. Шынлықта биштер түбінде 1-2 қала ипи, бау білән кіліндер, плиткелі тақта шәй, азмас кәнфит прәнні қызларына күлмәк яулық іші уақ түйеп салынған болыр. Бәдиғіл Жамал апай шуларына да бик сүйіне. Ире байып қайтқан лабаса. Шәй ішу білән Ғапсамат кибітке юлтыта. Хайран ғына түшіріп алғаш, гармон тартып урам әйлене. Тек жырлары аңлашылып жетме. Әлі мақтана, әлі өкіне. Килеген идім мендан басқа, басмамы деп ақшағала. Мені келесін білмәгеннер, шәшмәгеннер бақшаға. Зимагурны шуннан таным, кісәсінде шешесі шул. Палуш қалған күнәрінде, келе аның ішәсі. Зимагурның зимагуры, қайыш буа билене шул, күнін тапса түнін іше, шулы қайтармый илене. Жырла бітіргәш, қайшақларда көкірегіне соғып қышқырып күлә башлый, қайшақта ұрыс шалатып сүгіне де өкіріп жылап жібәрі.
Эше бисереп йөргәнче, йортка берәр пот он сатып алса, балаларының тамагы туяр иде ичмасам. Кайткан сайын бер бала калдырып китә белә. Бәдигълҗамал апай 6 кызын бер үзе туйдыра, анысы һәркемгә мәгълүм. Сыер җенесе юк та юк инде. 3-4 кәҗә асрап көн күрәләр. Олы кызлары кул астына керә башлагач, Бәдигълҗамал апайның хәле бераз җиңеләя төште. Капка фәлән булмагач, фәкыйрлек ишектән үк авызын ачып карап тора. Брүдәк кисәсендәге сәмәнен эше бетермичә авылдан китми. Аның каравы малайларны җыеп ай буе гармон уйнарга өйрәтә. Җегетләрне эштән биздерергә белә анысы. Вазыйх абый да аның шәкерт иде. Шәкерт дип начар мәгънәсендә әйтәм. Гармонга уйнарга да, төрлекләргә дә шул брүдәк Зимагурдан өйрәнде. Иң элек тәмәке суырырга, аннары бозауга, казүрдәкләргә сүгенеп кычкырырга. Гармонда уйнарга остарып, сәйран мәҗлесләргә йөри башлагач, сыра чимерергә күнекте. Мин бит Зимагур хакында гына әйтмим, Гайса абзый. Аның авыл малайларына ясаган начар тәэсире турында сөйлим. Абый шуның ачык мисалы иде. Гапсамат юлыннан китәр ахрысы бу бала дип әти бик кайгырды. Рәхмәт инде Казан артистларына. Пароходка төялеп безнең якларга килеп чыкканнар. Баржыга да килделәр. Тире артистларны әнә шул чакта күрде авыл халкы. Гармон уйнап күрсәтимме дип сарыла абый тегеләргә. Уйнаталар һәм гаҗәпкә калалар. Татарстанның караңгы бер пышмагында, Удмуртия аралыгында шундый гармончы табылсын әле. Валлаһи мин уздырачак бу ди әкәмәт озын баянчылары Гали Җәмлиханов. Абыйны Казанга килергә, консерваториядә укырга димлиләр. Адресларын язып калдыралар. Урта мәктәпне тәмамлагач, абый 2 ел клуб мөдире булып эшләде. Аннары Казанга юл тотты. Консерваториягә бернинди имтихансыз кабул иткәннәр, ник дисезме? Композитор булганга. Нота фәлән белмәсә дә, авылыбызга ижга багышлап 1-2 көй язган иде инде ул чакта ул. Сүзләре дә үзенеке, көйләрен уйнап күрсәткән, алама гадәтләренә карамастан биниһая талантлы иде. Тик талантының кадерен белмәде. Башкаларны рәнҗетеп яшәде, кеше каһәрен алды. Әти-әнине дә хур итте. Ул елны мин хастаханәгә барып эләктем. Аякка күгәргән кадак кирип. Менә шушы сул аягым бүрәнә күк шиште. Инфекция таралган икән. Кисәргә туры килә диделәр. Минем хәлне аңлыйсыздыр инде, Гайса абый. Район хастаханәсендә баш табиб булып, исеме бөтен Татарстанга билгеле Манинков фамилиялы доктор эшли иде. Карт инде. Ә менә үзен җегетләрчә тота, татарча да сөйләшә. Сиңа кызлар артыннан чабарга аяк кирәк ул дип баштан ук өметләндерде. Кулдан килгәннең барсын да эшләрбез, җегет, борчылма. Атаклы шушы доктор исән калдырды минем аякны. Бераз аксап йөрим, әмма аяклы. Үзе исән чакта гел барып йөрдем янына. Хәл-әхвалын белешеп, рәхмәтемне җиткереп тордым. Кичкенә генә күчтәнәшкә дә сабый бала күк шатлана иде. Күчтәнәшем нәрсә? Берәр банка каймак яки бал, кыз булса бер каз инде. Шунда ук каршыгын кибеткә йөгертә, күчтәнәшемә каршы бише белән төяп җибәрә. Чәй шикәрен, тәм-томын. Ифрат кешелекле инсан. Алтын куллы доктор иде мәрхүм. Күңелсез нәрсәләр хакында сөйләп киттем. Һей, болай гына. Сез үпкәләмәгез инде, Гайса абый. Башкаларга бер ни тормаган вакыйгалар үзең өчен бик мөһим тоела. Ул язны авылда ниләр булганын белми ятуымны әйтүем иде. Шулай бер көнне хастаханәдә төш күрәм. Колхозыбызның сугыш елларында да эшемичә исән калган алма бакчасы имеш. Ул алма. Инде алайык була алмый инде. Сарысы, алсу, кызылы. Абый белән шуларны кәрзингә җыеп йөрибез имеш. Алсу кызылларын сайлап кына. Кәрзинем тулуы була, абый кулымнан йолкып алып, мин җыйган алсу алмаларны үзебезнең бакча артындагы бака сазлыгына илтеп аудара. Алма дигәнем Гөлҗиһан икән. Ул муеныннан сазга баткан, кулларын айкап мине ярдәмгә чакыра. Коткар! Васил, тизрәк кил! Абый сазлыкка иелгәндә, кулы белән Гөлҗиһанның башына басып батырырга тели.
Ник диясен Гөлҗиһанга, ул минеке дип илерәм. Абый чырайын сытып, миңа ямсыз итеп елмая. Ике казык тишендәге коронкалары ялтырап йөрәгемә кадаласыман. Ул ялтырау бүген дә күз алдыннан китми. Тимә Гөлҗиһанга! Тондырам мин аны. Үзең тыш дип абыйны этеп җибәрдем. Ул сазлыкка кереп югалды. Гөлҗиһанны бакалар арасыннан тартып чыгардым, ләкин йөз битен танырлыкта түгел, кара күмер. Кич утыруларга киеп йөри торган яшел ситсы күлмәге, бәби итәкләре, күкрәкчәләре кызыл, яшел зәңгәр тасма белән каелган аппак алъяпкычы сазга баткан. Битеннән, озын толымнарыннан әшәке су ага. Нишләдең син, Гөлҗиһан? Кочакла! Дип бөтен палатаны күтәргәнмен. Саташуу микән? Әмма нинди саташу? Миемә гомерлеккә уелып калды ул төн. Тәрәзәгә баксам, исем китте. Хастахана бакчасы аппак булган, шымырт чәчәк аткан. Исе ашык тәрәзәләрдән палатага кереп тула. Тышта көн узын сыерчык шутылдый, ә иртә кичләрен сандугач җыр суза. Мин менә караватта унап ятам, өйгә кайтасы килә. Кая ул? Сабан туйлары шты сиңа диләр шәфкать туташлары. Ярый әле алар бар юатырга. Тик йөрәккә күрсәтмә бирә алмыйлар шул. Авыл тарта мин, авыл. Тикмәгә генә шундый төш килеп кермәгәндер инде. Гөлҗиһаным сагынадыр. Үземнең дә тәкатем төкәнде. Ә кайчан чыгарасыз? Баш табиб әйтер, син борчылма диләр кызлар. Шия чәчәк атар чак җитте. Гөлҗиһан белән безнең үз шиялегебез бар авыл читендә. Мөхи абзый аланында. Төннәрен салкынайтып җибәрде. Шия чәчәген кырау ала күрмәсен тагын. Мин монда хыялланып ятам, ә авылда әнә нәрсәләр булып беткән. Май бәйрәмен үткәрергә дип кайткан бер туган абыем Гөлҗиһан артыннан чаба башлаган. Гөлҗиһаным аны минем хакка туган рәвешендә кабул иткән. Иткән дип инде капка төпләрендә сөйләшеп утыралар, кич куенга төшкәч, түгәрәк әйләнгәндә кулга кул тотышып йөриләр, бергәләп бийләр. Баштарак моңа беркемнең дә исе китми, киресенчә туган җанлы икән вазыйх дип хуплыйлар. Абыйның планнары башкачарак була. Мәкер белән тулы. Әлбәттә инде яман гадәтләрен кисәк кенә ачып салмый, пси күк кылана. Кызларга казан күчтәнәш итеп кәнфит прәне гөләшә, мәзәк сөйләп көлдерә. Хәтта гармунын таныта, өйдән алып чыгып маташмый, ике кулны булгап йөрисем килә дип шапырына. Көн артыннан көн уза башлагач, Гөлҗиһанны озатып кую белән генә канәгатьләнми, бергәләп иш буйларын урап кайтырга да чакыра. Мәгәр иш болыннары төннәрен сихри бер дөньяга әверелә. Моңга уралган гашыйклар дөньясына. Безнең шиyalikне дә читләтеп узмаганнар. Менә шунда инде зифа гәүдәле, әмма бәдәнәле ныгып та җитмәгән Гөлҗиһанга карата абый көч куллана. Кычкырып маташма, иштүләре бар, кеш арасында хурлыкка каласың дип куркыта. Мәсхәрәли. Кыз разбой салудан шүрли. Кем инде яманаты таралуын теләсен. Гөлҗиһан да агу йоткандай хәсрәтен эченә сеңдерә. Шуннан китә инде. Сабан туйларын бергәләп үткәргәннәр. Мин кайттым. Абый киткән. Гөлҗиһаным күзгә башка күренми. Кич куенга чакыртып карыйм, килми. Минем арттан йөрмәсен, бар да бетте дип әйтеп җибәргән. Үзе бик нык җылаган, ахирәте Маһибәдәр шулай диде. Ни булган аңа дип төпшенәм. Мин кайдан белим диде, Маһибәдәрем китеп үк бара. Фатих дустымнан сораштым.
ишеткәннәрен яшермичә тезде. Абыең нәрсәгәдер төреп, шия чебен ашаткан аңа. Кәнфитчене яшергәндер инде ул яшел чебенне. Кызлар тәкатьсезгә әйләнә дип бит ашаса. Тагын шунысын да сөйлиләр. Имештер, Вазыйх абый атна буе әрәмәлектә сандугач аулаган. Теләгенә ирешкән. Күргән сандугачның кайсы талга кунып сайраганын. Кошны өркетеп, ботакны пәке белән кисеп талган. Кич очрашкач, сиздермичә генә шул талчыбык белән сыдырган Гөлҗиһанга. Монда инде бер нишләп тә булмый, Васил малай. Аюны да яратырсың, сандугач талы кисә. Кайсысы дөрес соң буларның? Сиңа кайсысы кирәк? Шулай да. Икесе дә дөрес, икесе дә. Ел буе ниләр кичергәнемне сөйләп тормыйм, Гайса абый. Әйтәм бит, 16да шигәм турында ак чәчләрем пәйда булды. Шия чебене минем канымны, жанымны кулады. Баштара Гөлҗиһанга үпкәләгән идем. Фатих сүзләреннән соң аңа карата бер ачуым да калмады. Кызгандым гына. Абыйга нәфрәтләндем. Аның берәр сәбәп белән тизрәк үлүен теләдем. Бик нык үзгәрдем. Ничектер олыгая төштем. Шатаклап калуыма кимсендем. Гөлҗиһан барыбер миңа карамас иде дип үземне үзем юатам. Әмма йөрәгемнән чыгарып ташлый алмадым. Yar digen mığı kine temine rüya şıvargan şırlasam yılarsın köbek herife gışı şılangan şırlasam köbek herife gışı şılangan sarvayı
Siz G'usmon G'umarning Shiya shibini degan asari negizida ishlangan radio kompozitsiya tingladingiz. Adabiyotimiz sahifalari degan sikldan navbatdagi topshiruvimiz shushining bilan tamam.